Мәрхәмәтлелек кылу, кемгәдер ярдәм итү, булышу, игътибар күрсәтү, игелекле эшләр атнасы безне кешелекле, нечкә күңелле булырга өнди. Кайчак кемнеңдер тормышын җиңеләйтеп күңелен күрер өчен акча да кирәкми. Назлы сүз, игътибар, бер моңлы җыр яки дәртле бию дә җитә. Интернет йортта тәрбияләнүчеләргә концерт күрсәтергә килгәннәр шуны күздә тотканда инде. Игелекле эшләр атнасы вакытында без дә отдел культура коллективы белән читтә калмадык. Без ел саен картлар йортына концертлар белән киләбез. Алардан да яхшырак тамашачылар юк безнеңчә. Алар бик шатланалар безнең җырларыбызга, бик матур каршы алалар, сөйләшәләр безнең белән. Шуңа күрә без аларны бик каты яратабыз, аларга сәламәтлек, саулык кына теләп калабыз. Бу көнне әби-бабайлар алдында шәһәрнең 2-нче, 4-нче, 8-нче мәктәпләре һәм Нурлат гимназиясе укучылары чыгыш ясады. Өлкәннәр кушылып җырлап та утырды. Биюләр барышында аякларын булса да селкетеп дәртләнде, номер азагында көчле алкышлар яңгыратты. Без бу атнада бөтен җирдә катнашырга тырышабыз. Бигрәк тә инде менә картлар йортына килергә, интернет мәктәпкә барырга, анда спектакльләр куярга тырышабыз. Әлбәттә инде һәр елны төрле чаралар куярга тырышабыз. Мәрхәмәтлелек атнасы кысаларында янәшәбездәге кешеләргә игътибарыбыз артыр, күңел җылыбызны күбрәк өләшербез дип уйлыйбыз. Рәхәтләнеп концерт караган өлкәннәр фикере моңа дәлил булып тора. Концерт ошады, бик ошады. Бит яшьләр бик әйбәт уйныйлар, бийләр, йырлыйлар. Шатланабыз шулай. Килеп йөриләр, әйбәт, рәхмәт аларга.